анда хукуксыз үй түзүмөкчү булалар. То есть незаконно деп айтайм, потому что метражлары боюнча мындай 19 этажлы йорт түзөлөргө тийиш түгүл. Эльмира Сибгатуллина Әбсәләмов урамындагы 35-нче йортта яши. Кыяш карый торган якта булсын дип, шушы йорттан фатир сатып алган булган. Бу көннәрдә йокылары йокы, ризыклары ризык түгел. Тәрәзә кашында 19 катлы бина төзергә җыенуларны ишеткәч, борчыла башлаганнар. Йорт тулысынча күләгәдә калачак диләр. Кояш безнең булмаячак, бу безгә бик кумаучы улаячак. Менә шуның өчен без инде көрәшәбез, ничек тә булса. Элек Әбсәләмов урамындагы 35-нче йортта яшәүчеләрнең тәрәзә кашында буш мәйдан булган. Оннан соң ул урынга бер катлы бина, мәшгульлек үзәге төзи башлаганнар. 2 ел элек эш тукталган. Хәзер монда ауган кыйма, рәсемнәр ясалган диварлар күрергә мөмкин. Халыкка биредә биек йорт төзеләчәк дип әйткәннәр. На собрании присутствовало 132 человека. Все категорически против. Бу мәсьәлә буенча фикер алышырга ишек алдында җәмәгать тыңлауларына җыелганнар. Документлардан күренгәнчә, 19 катлы бинаны Арстройдом 1 компаниясе төзергә планлаштыра. Казанның Әбсәләмов урамы 35-нче йортта яшәүче халык белән очрашып, җәмәгать тыңлаулары уздырганнар. Тик алар уңай җавап бирмәдек ди. Параметр нас не удовлетворяет по нескольким причинам. Без моңа берничә сәбәп белән бәйле риза түгел. Ул йортка халык күченгәч, социаль объектларга чират булачак. Безнең яндагы мәктәп, балалар бакчасында анда булай да урыннар юк. Без хорошо, потом все вот это вот досуговый центр, вот эта табличка, она уже второй раз повторяется. То есть это просто фикция, чтобы занять место. Монда яшәүчеләрне куркуга салган тагын бер сәбәп бар. Төзелеш вакытында үзебезнең йорт җимерелер диләр. Менә бу видеодан күрсәтүләренчә 2021 елда кайбер диварлар ярыла башлаган инде. Кадастр картасыннан күренгәнчә, объект төзеләчәк урын трак биналар өчен дигән категориягә карый. Без документта күрсәтелгән номерлар белән төзүче оешмага шалтыраттык, аңлатма бирүче булмады. Без рәсми рәвештә электрон адреска сораулар юлладык, әлегә җавап юк. Аңлатма бирүне сорап, Казан башкарма комитетына да чыктык. Язмача җавап килеп иреште. Әлеге җир кишәрлегенең һәм андагы корылманың хуҗасы шәхси зат. Ул бу җирдән файдалану буенча үзенең планын үзгәрткән. Анда күп катлы торак йорт төзергә ниятли. Бу рөхсәт ителә, чөнки шәһәр төзелеше документы буенча андагы җир участогы торак йортлар өчен каралган. Башкарма комитеты әйтүләренчә, күп катлы йорт төзеләчәк мәйдандагы мәшгульлек үзәгедә калачак. Ул торак йортның беренче катында яки янкырма рәвешендә булачак. Чулпан Касыймова, Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.